Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Тепловка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен Зур Черкли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Мартышова София Исмаил кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Сызрань шәһәреннән улы Илдар, тормыш иптәше Райне, Тольятти шәһәреннән кызлары Наилә, тормыш иптәше Саид, Güzel, тормыш иптәше Рафаэль, оныклары Асия, Сызраньнан Илнар, тормыш иптәше Регина, Мәскәү шәһәреннән Кәрим, тормыш иптәше Камилла, Казаннан Расимә, тормыш иптәше Альберт, Лилия, оныкчалары Реналь, Иделия, Даниэль котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ике якта булган сөекле фәрештәләребез, газиз әтиебез Сәгид Усманович һәм кадерле әниебез дә тумышлары белән икесе бер авылдан, Зур Черкли авылыннан. Менә инде 52 ел бергә гомер кичереп, алар безгә, татлы балалары һәм кадерле оныкларына бар яклап та үлге һәм үрнәк булып гомер кичерәләр. Гомер бәйрәмнәрен төрлене каршылыйбыз. Менә әни дигән газиз кешеләрнең туган көннәре иң изге бәйрәмнәрнең берседер. Чөнки әни кеше ул сиңа гомер бүләк итеп, меңләгән әрнүләр аркылы бу дөньяга тудыра. Шуңа күрә бүген аеруча иң җылы теләкләрне язасыбыз килә. Тормышлары аларның шөкер уңды. Ике дөньяны да тигез күреп, Хак Тәгалә кушкан юлдан матур атлап киләләр. Төннәрен йокламыйча, әткәебез белән безне үстерделәр. Көннәрендә гел безне кайгыртып, безнең хакта уйлап яшәделәр. Бүген дә ул, балаларым дип ахталып, янып яшим. Сөекле безнең. Нинди генә теләкләр эзләсәк тә без беләбез. Алар синең өчен бик аз булыр. Чөнки син галәмнең иң изге затларына лаек кеше. Түбән генә башыбызны иеп рәхмәтләр укыйбыз. Озак яшә. Син булганда безнең туган өебездә утлар яныр. Капкалары ачык булып, безне һаман бала итеп хис итәргә мөмкинлек булыр. Әни диеп дәшү үзе бәхет. Кабат-кабат телгә аламын. Шушы сүзне әйткән вакытларда мин һаман да сабый каламын. Я бер Аллам, озак дәшим шулай. Син кызганма аңа гомерне. Ул яшәсә, без дә яшәрбез бит. Төшермичә кәеф күңелне. Әникаем, синең туган көнең. Бәйрәм итик аны бергәләп. Каршы алыйк әле насыйп булып 80, 90, хәтта 100гәләп. Яулыгың салып иңенә юлга чыкканын кәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең. Шуңа узак уйламыйча балаң рольгә утырды. Сиңа диеп күчтәнәчләр сумкасына тутырды. Иң олы күчтәнәчебез безнең ихлас теләкләр. Күп булыр туган көнеңә әнкәй гади бүләкләр. Бездән бүләк, хөрмәт итү, бел, сине нык сөябез. Әзрәк башың авыртса да янып пешеп көябез. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Кадерле София Исмаиловна, балаларыгызның иң изге теләкләренә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз.
dostlar